Бөек җиңү дөрестән дә зур корбаннар бәрабәренә яулана. Фронтта һәр кем һәм һәр эш кирәкле. Язучылар, шагыйрьләр дә үткен каләмнәре белән көрәшә. Шулар арасында татар-башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәрим дә бар. Бөек Ватан сугышы тәмамланганнан соң ул тагын да янып иҗат итә башлый. Безнең буынга күпме иҗади байлык калдырды ул. Аны онытмыйлар. Бу ялларда Казан елга портында аның исемендәге теплоход килеп туктады. Бу уникаль проект. Тулырак киләсе сюжетта. Өч 122 кешелек йөзә торган кунакханә теплоходны шулай дип атарга мөмкин. Ул әле бер ай элек кенә суга төшерелгән һәм ниһаять Казанда. Сейчас мы отправились из Москвы в Ростов. Рейс для нас новый. Ну, вообще для этого судна все рейсы новые. Сейчас отправляемся в Ростов, потом будет тоже экспериментальный рейс. Никогда такие суда этого класса их не делали. Мы отправляемся в морской круиз. У нас 3 морских круиза до Новороссийска, Ростов-Новороссийск. Мостай Кәрим Идел, Дон елгаларын һәм диңгезне гизә. Шул арада Углич, Ярославль, Түбән Новгород, Чабаксар, Казан, Самара, Саратов, Волгоград кебек шәһәрләрдә туктый. Бүген сәгать иртәнге 8-га килде, Абитанс сәгать 2-дә китә. Шушы арада без Казан белән Свияганы гына күрсәтә алабыз. Ләкин аның программында да төн белән дә килү бар. Ул чагында безнең Бөек Болгарда, Чистайда, Алабуганда да күрсәтергә була. Шуңа күрә менә бу бүтән булган мөмкинлекләрне карап, беренчедән аларга күрсәтергә һәм бергә эшләргә. Сәяхәттә татар-башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәримнең иҗаты һәм тормышы белән таныша алалар. Әйтик, бер зал язучының китаплары һәм фоторәсемнәре белән баетылган. Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразыев үз тәкъдимнәрен кертте. Деньги, общение, есть какие-то конкурсы, объявили в начале, на выходе мы будем подводить итоги. Не обязательно даже собираться, а просто электронным вариантом ресепшн отдавать. Рисунки нарисовали. А что я знаю про Мостай Кәрима? Мостай Кәрим Башкортстанда яшәп иҗат итә. Теплоходның бер бүлмәсендә күрше республика белән бәйле шәхесләрнең фотосурәтләрен күрергә мөмкин. Мостай Кәрим Татарстан белән Башкортстан, татар белән башкорт арасын икесен бәйләп, горурланып, язып алып баручы бөек шәхесебез. Һәм инде безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич белән Башкортстанның главасы Ради Фарич үз вакытында кулларны бирешеп, ике халыкның дуслыгы өстеннән ныклап эшли башладык. Араларыбыздагы җылылык, бер-беребезгә ихтирам, бергә ике халыкны, ике республиканы Россия күләмендә күтәрү хактан да бу бүген горурлык дисәм дә, әле безнең бу зур бурыч та, әле аның өстеннән ныклап эшләргә кирәк. Эшмәкәрлек дибезме, дәүләт эшләре буенча дибезме, конгресслар аша дибезме. Узган ел Башкортстанда Нур Уфа татар дәүләт театры каршында бөек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл куелган иде. Хәзер Казанда язучы Мостай Кәримнең дә сыны бар. Аны август аенда куйдылар. Татар һәм башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәрим Урал тауларында утыра. Кулында язу дәфтәре, инде язучының тирәсендә аның әсәрләрендәге геройлар. Әлеге һәйкәл үзенә күрә Татарстан һәм Башкортстан республикалары арасында дуслык билгесе булып тора. Һәйкәлдә сурәтләнгән солдат Мостай Кәримнең үз тормышыннан алынган. Ул да сугышта яраланып, ярты ел госпитальдә дәвалана. Соңрак фронтта ватан намусы өчен Совет сугышчысы газеталарында корреспондент була. Мостай Кәримнең беренче тапкыр әсәрләрен мин таныштым Чебоксарда 51 ел элек. Бик шады әсәрләрен мин тәкъдим иттем. Хәтта башка милләттән булган кешеләргә интернет аша. Болгариядә тора минем бер танышым. Ул инде аны эзләп тә укыган, спектакль караган. Мостай Кәримнең бик шаткан. Мостай Кәрим йөзләгән шигырь һәм проза, уннан артык драма әсәрләре авторы. Алар дистәләгән телләргә тәрҗемә ителгән. Озын-озак булачак, безнең инең яме, Таганок әсәрләре буенча фильмнарда төшерелгән. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.